MTV. Сәлем Ильсаф. Исәмісіз Зоя, исәміз хөрмәтле ТМТV каналын караучылар. Студия бездә кунакта сине күрүгә бик шатмын. Рәхмәт. Безнең тапшыру сер булып калсын дип атала һәм безнең тапшыруның шундый кагыйдәсе бар. Минем сорауга син сер булып калсын дип җавап бирә алмыйсың. Гомумән җавап бирмәсәң ярый, сер булып калсын дип әйтергә ярамый. Югыма җавап бирергә кирәк, сер булып калсын дип әйтергә ярамый. Син әзерме? Әзер. Әйдәгез. Беренче сорау ул күптән түгел сезнең гаиләгездә булган вакыйгага бәйле. Сез хатыныгыз белән бергә туй гөрләттегез. Ни өчен 15 ел үткәч кенә, ни өчен 15 ел элек ул туй булмады? Гөрләттү дип әйтү бик зур итеп әйтәдер инде. Кунаклар бик күп булмады, үзебез дә ике улыбыз. Гөрләтеп дип әйтеп. Ләкин бу эш кирәк булгандыр инде, менә 15 елдан артык вакыт үтеп киткән. Никахта яшәдек без. Оннан соң менә кирәктер инде ул. Миңа калса, иң мөһиме, менә Ходай Тәгалә алдында күкләрдә язылышу, кавышу бит инде. Шулай бит иң беренчесе. Паспорттагы печать миңа мөһим түгел иде. Ләкин менә аның вакыты җиткәндер инде. Хатын кызга, мәсәлән, минем хатыным Зиләгә ул кирәк булган икән, мин аны хәзер генә аңладым әле. Шуңа күрә шушы араларыбызны рәсмиләштерергә булдык. Барып, ЗАГСка барып, шулай итеп дәүләт җәмгыять алдында мөнәсәбәтебезне рәсмиләштердек. 15 ел үткәч бу теләк күпчелек сезнеке идеме, хатыныгызныкы идеме? Минеке дип әйтсәм дә сирәк булыр. Аңа инде бу язылышу кирәк булмый башлаган иде ахыры. Дөресен әйткәндә. Сездән индер курку хисләр туды? Курку түгел инде. Менә ике улыбыз үсеп килә бит инде. Җәмил 12 яшьтә, Аяз 4-тә. Шуңа күрә аларга инде үземнең менә Сафин дигән бик фамилияны дөрес итеп язып, әйеме? Шуңа күрә мин үзем башлап бирдем дип әйтсәм дә дөрес булыр. Хәзер хатыныгыз синең фамилияны йөртә инде. Әйе. Сафинага күчте. Сез шат? Ничек дип әйтим? Шатлык инде кайгы түгел бит. Тормышта җитәрлек борчылулар, төрле вакыйгалар булып тора, менә күреп торабыз әйеме һәр көнне. Монда бөтен кеше дә исән, гаилә түгәрәк. Әлбәттә инде бу шатлыклы хәл. Мин моның өчен шат. Үзегезне бәхетле ир-ат дип саныйсыз? Шулай дип саныйм, бәхет төшенчәсе бит инде ул төрле мизгелләрдән җыела. Шушы көнгә тормышта төрле вакыт бар. Моңсулы, кайгылы дип әйтим инде, бәхетсез. Бүгенге көндә шушы мизгелдә үземне мин бәхетле дип саныйм. Гаиләдә ир-ат буларак куйган таләпләрегез бармы? Рамкалар кую бик кирәк түгел дип саныйм. Ләкин инде татар гаиләсенә булган хас кичкенә генә кагыйдәләр, анда ир-атны каршы алу, озату дигән кебек әйеме. Чисталык, балаларга игътибар, аннан соң инде тәмле итеп ашарга пешерү, теге көннәр буе плита янында торуны әйтмим, ләкин менә хатын кызның инде үзенең генә берәр гаиләсенә шиктер пешереп, балаларны, ирен шатландыра торган берәр ризыгы булса, бик әйбәт. Менә шундый кичкенә генә кагыйдәләр миңа калса, хәзер замана бик кызу, хатын кызга да шулай ук өйдә генә булып, ничек дип, кер генә юып, ашарга гына пешереп тору бик кирәк нәрсә дип тормыйм, уйламыйм. Чөнки балаларны да үстерәсе бар, карьераны да карарга кирәк, үзенең яраткан эшен белән дә шөгыльләнергә кирәк. Мин буларга берсенә дә
каршы түгел гаиләдә. Димәк, сезнең күңелегезне күрергә күп кирәкми инде. Күп кирәкми. Мин инде хәзер күп үзгәрдем дә бу тормышта, башка төрлерәк тә карыйм. Әлбәттә инде өйдәге җылылык, нур, менә гаиләдәге тынычлык күбрәк хатын-кыздан тора дип уйлыйм. Менә шушы төшенчәләрне аклый алсак, әйбәт булыр иде. Элекке илсаф түгел дип әйтәсез үзегезне. Шулай дип әйтер идем, чөнки менә гел ислам диненең бөтен кануннарын да үтә бетермәсәм, әзрәк инде шунда кереп барам, әйме. Барыбер анда вәгазьләр тыңлап, намазларын укып дип әйтим инде. Кеше барыбер үзгәрә, тирә-якка да, кешеләргә дә, хатын-кызга да, үз хатынына карата да, һәм балаларга карата да үзгәрә дип уйлыйм. Һәм мин бүгенге көндә инде менә 20 ел электәге илсаф түгел. Аның иң зур аермасы нәрсәдә соң? Аңлый белергә кирәк кешене, аңларга тырышырга, үзеңнең менә ничек күрәсең бит инде тормышны, әйме, дөньяны шул законнар белән генә кеше яшәргә тиеш түгел. Син ничек дөньяны күрәсең, без бит шулай итәбез. Без үзебез ничек яхшы дип күрәбез, кешене дә шуңа индибез. Ул бөтен вакытта алай булырга мөмкин түгел. Шуңа күрә әйтер идем, мин урысчалап әйтсә, лояльныйрак бүгенге көндә. Кеше бөтен тирә-якка да, кешелек дөньясына да дип әйтер идем. Дусларыма карата да, һәм шулай гаиләгә карата да. Улларыгызга таләпчән әти була беләсезме? Булырга кирәк инде дип уйлыйм бераз, чөнки малайлар, алар шук, әзрәк уйнарга да ярата, бераз тыңламаска да ярата. Шуңа күрә таләпчәнлек ул ягы әти ягыннан, ират ягыннан балаларга карата кирәк дип уйлыйм. Ул дәрес хәзерләү булсынмы, менә башка түгәрәкләрдә шөгыльләнү булсынмы, йөзү мәсәлән, аннан соң шулай культура өлкәсенә дә бирәсем килә мин икенче улыбызны Аязны. Бәлки берәрсе шунда минем эзләремнән китеп, аларның репертуарлары әзерәйме, минем 300-гә якын җырым бар. Шуңа күрә берәрсе менә минем иземнән китсә дә каршы булмас дип уйлыйм. Сәхнә сезнең өчен ул бары тик акча эшләү ысулы гынамы? Бер караганда ул менә акча эшләргә кирәк инде бит. Иң беренче дип әйтсәк. Аннан соң барыбер ул менә үзең тора-бара уйлыйсың, кеше белән аралашасың, ничә еллар эшләгәннән соң инде менә 20 елдан артып үтте. Уйлыйсың, ул синең тормыш мәгънәң, акча эшләү генә түгел. Ул синең яшәешең, үз-үзеңне тотышың. Бәлки акчаны башка өлкәдә дә эшләп булыр иде дип уйлыйм, әйме. Менә шушы профессиягә, шушы һөнәргә килмәсәм, сәхнәгә басмасам мин, гомер буе үкенечтә калыр идем. Ул минем тормыш мәгънәсенә әверелде, менә шушы сәхнә. Димәк, ул сезнең кечкенәдән килгән хыял иде. Кечкенәдән, мин инде иң беренче 5-6 яшьтән җырлый башлаган идем, дип уйлыйм, үземне белә башлаганнан бирле. Ул вакытта пластинкалардан бик күп җырларны өйрәнә идем, урыс җырларын. Мәсәлән, мин анда кем булгандыр инде, ул Лев Лещенко булды микән, Йосиф Кобзон пластинкасы булды микән, Дин Победы дигән җырны өйрәндем мин, нишләптер әйме. Кем дә кушмаган бит инде. 6 яшьлек балага шушы авыр җырны өйрәнеп, русча ул. Татар баласы бит инде. Татар Мишәр авылында бер сүз урысча белмичә, шушы җырны өйрәнеп, мин 6 яшьтән җиңү көнендә җырлый башладым. Шул кадәр аннан соң шулай башка җырларын инде, татар җырларын, Габдулла абый җырларын, Илһам абый, Зиннур Нурмөхәммәдов безнең җырчыбыз, аның репертуарынан бик авыр җырны өйрәнеп җырлый башлаган идем мин шушы башлангыч классларда. Бөркет турында баллады. Хәбәр килеп, хәбәр булып килде булып, менә шушы җырны инде. Моны нәрсәгә сөйлим?
ымтылыш булган. Бала чактан шул кадәр ымтылыш зур булган. Әлбәттә, инде минем тормыш жолымда шушы сәхнәгә килеп тоташу әлбәттә чираклы түгел. Сәхнә тормышындагы иң популяр вакытлар ул кайсы елларга туры килде? Хәзер дөресен әйтә алырмын микән? Ул эшли башлагач та бер 3 елдан соң, 4 елдан соң, 5 елдан соң шулайдыр. Менә иң беренче җырларым белән чыктым мин, тәрәзәләре күзләре. Аннан соң кайталар кыр казлары, җырыш санап барсак әйме. Ondan soң Әбиләр чуагыдыр. Әбиләр чуагы 99 елны или 2000 елны язылып чыкты. Менә пик популярности дип әйтсәк, русча менә шушы җыр чыккан вакытларга туры килде. Шушы җыр чыккач, 1 ел, 2 ел эчендә әйткәнчә, син әйткәнчә, Зоя, нык популяр булып киттем. Мактаныбрак әйтсәң дә. Минем уйлавымча, менә шушы җырга туры килде. Әбиләр чуагы чыккан заманга. 2000-нче, 2001, 2002 елларда, менә шушы елларда. Сезнең уегызча бүгенге көндә популяр булып калу өчен нәрсә эшләргә кирәк? Популяр булып калу өчен бик авыр. Мин хәзер бүгенге көндә популяр булып калдым дип әйтә алмыйм. Хәзер залны җыю авыр. Ләкин менә бер тугры булып калган тамашачы бар. Менә шушы иң беренче җырларны тыңлап, аларны яратып, алар белән тәрбияләнеп, һаман да шуларны тыңларга килүче тамашачы бар әле дә. Минем нәрсә әйтәсем килә, минем залым гел буш булмый. Барыбер 100 кеше булса да, 150-200 ярты зал булса да, әле кайсы вакытта тулып та куя. Аллага шөкер, бүгенге көндә дә мин үземне сафта дип уйлыйм. Ул инде 22 ел, 25 ел бәлки тулы заллар 2-5 концерт куеп булмый торгандыр. Ләкин бүгенге көндә мин тормышыма зарланмыйм, Аллага шөкер. Эшем җитәрлек, чакырулар бар, үзем гастрольләр белән йөрим. Менә шул бик әйбәт әлегә бүгенге көндә. Һәр вакыт гастрольләрдә йөреп, гаиләгезгә тиешле игътибарны бүлә аласызмы? Менә тырышырга кирәк инде, Зоя. Ничек дип әйтим? Җырламыйча, йөрмичә, өйдә генә утырып булмый бит инде. Алай гына булса, шулай ук тиешле тәрбия булмас иде. Балалар ул әтиләрен эштә күрергә тиеш. Ул ниндидер эш белән бәйләнештә булырга тиеш. Һәр вакыт сафта, һәр вакыт күз алдында. Менә шуның белән күбрәк тәрбияләргә дип уйлыйм. Өйдә утырып кына алар янында мин аларны тәрбиялим әле дип, аларны кулдан тотып йөрү генә миңа калса җитәрлек түгел. Бүгенге көндә үзеңнең шәхси пример, мисалың белән, үзеңнең шәхси мисалың белән тәрбияләргә кирәк дип уйлыйм балаларны. Намазга бастым, намаз укыйм дип сөйлисез. Бу юлга сезне нәрсә этәрде? Менә сүз чыга инде, сөйләү барышында, ләкин мактана торган әйбер түгел. Әле 5 вакыт намазны да вакытында укыйм, бөтен нәрсәне дә, бөтен ислам кануннарын да дөрес итеп, тиешенчә алып бара дип мактана алмыйм, ләкин шушы юлда әкренләп барабыз. Менә кемдер аңа ничектер әйтәләр бит инде. Күп вәгазьләрдә дә сөйлиләр аны, безнең хәзрәтләребез дә. Кем ничек килә инде дип исламга, кем инде яшьтән үк килә бит инде, андыйлар бик күп хәзер. Кем инде артык зур бәхеттән дип әйтим инде, Ходай Тәгаләгә рәхмәт языннан, кем күбрәк инде кешеләр авырлык килгәч. Килә, мин бу ислам намаз юлына без инде әби бабай тәрбиясеннән гомер буе Аллага шану ниндидер дәрәҗә булса да инде бер күп дәгаларны, анда ихлас, кулхуалла, әлхәм дәгаларын аларны яшьтән өйрәнеп, шуларны укып үскән булсак та, барыбер әле чынлап намазга басу минем сыңрак булды.
12 еллар электер. Менә шул мин авырлык килгәч бастым шушы юлга дип әйтә алам. Һәм бу сезгә авырлыкны җиңеп чыгарга ярдәм итте. Әлбәттә инде менә ул Аллаһ Тәала ярдәме белән аңа ышану бүгенге көндә менә 2 юл бар бит инде. Югалып калырга да мөмкин идең. Әйбет тишеп гомумән эшли алмыйча бер юлы шул иде, икенче юлы менә яңадан аякка басып, яңадан башны күтәреп дип әйтим инде. Иҗат итеп, җырлар язып, клиплар эшләп, гастрольләр эшләп яшәү мин бүгенге көндә шушы юлда дип уйлыйм. Һәм моңа әлбәттә инде Ходай Тәгаләнең, Аллаһ Тәгаләнең зур ярдәме тиде. Бүгенге көндә нинди эшләр белән мәшгульсез? Нәрсәләр эшләп йөрисез? Бүген әлбәттә менә сезонны башлап җибәрдек матур гына. Мин сентябрь аенда, сентябрь ахырында Татар дәүләт филармониясында үземнең яңа концерт программамны күрсәттем. Әйбәт кенә килеп чыкты, бик күп яңа җырлар. Шулай ук инде танылып үлгән хитларны да кушып матур гына программа эшләп тәкъдим иттек Казан тамашачысына. Аны закламый телевизион каналларында күрергә булачак. Һәм инде менә без республика буйлап гастрольләр эшләдек хәзер. Аудио диск дөнья күрәчәк һәм DVD. Ул дискның исеме «Онытырга телим мин сине». Менә бүгенге көндә шушы клипны төшереп бетердек. Хәзер бер атна, 2 атна эчендә ул дөнья күрәчәк. Әлбәттә, иң беренче мин аны Тыйм ТВ каналына алып барамын дип уйлыйм. Анда тамашачыларыбызга тәкъдим итәргә, Алла боерса. Һәм шушы җырга бәйләндем. Фирзар Мортазин язды кейін. Эльмира Җәлилова сүзләре. Бик матур җыр. Шушы җырга өметләрем шулай ук зур. Тиздән тәкъдим итәрбез. Һәм булачак альбомымда да шушы җыр исеме белән атадым. Онытырга телим мин сине. Кемне онытырга телисез? Шул күп кенә чиракта менә син әйткәнчә, Зоя, шундый сораулар күп бирелә, ләкин беркемне дә онытырга теләмим. Ниндидер дәрәҗәдә күңел халәтенә туры килгәндер инде. Ләкин бүгенге көндә кемне дә онытасым килми, барсын да истә тотасым килә, аралашасым килә. Кемгә дә багышланмаган дип әйтәм. Күңелемә бик ошаган шундый матур җыр тәкъдим итте Фирзар Мортазин. Аны бик алып рәхәтләнеп җырлыйм хәзер, яздырдым һәм клип төшердек. Бары тик шул гына. Интервью башындагы беренче сорауга әйләнеп кайтсак, 15 елдан соң менә гаилә кору турында. Инстаграмдагы иң күп комментарийлар ул менә кешенең аңлап бетермәгәне, әйме? Янәсе сез хатыныгызны ташлап, яшь хатын алгансыз дип аңлаганнар булды анда менә. Ничек дип әйттем, менә синең сорауыңа. Аны аңлап бетмәделәр. Ул бит тормыш иптәшегез сезнең яныгызда әле менә яңа гына институт биткән яшь кызлар кебек. Шулайдыр, шулай була әйбәт, шулай булсын да. Ләкин аңлап бетермәде, күп кеше аңлап бетермәгәндер, әйме. Бер карасаң бит инде шактый гомер узган, 15-16 ел. 2 бала үсеп бара, шулай бит инде. Шын полноценный гаилә бит инде, әйбет. Дөресен әйткәндә, мине бөтен гөнаһларда гаепләп, сүгеп, ташлап, әйбет. Гомумән безнең халыкка хас әйбер ул. Кеше тормышында актив роль уйныйлар инде, нык итеп әйме. Менә әзрәк кенә Ходай Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләгә ышансалар кешеләр, бераз вәгазьләр тыңласалар, мондый сүзләрне әйтергә ашыкмаслар иде. Менә мин үзем хәзер ул турыда бик сак. Ниндидер комментарийлар язу буенчамы, или дөньяда күп бит инде. Менә карап торасың, бу төрле гаиләләргә багышланганмы, башка мәсьәләләргә багышланганмы, тормыштандай безнең күзлектән караганда җитешсезлекләр дип инде, әйме. Үзеңнең рамкаң белән кеше тормышына керәсе түгел. Менә әйтәләр бит әле, со своим уставом чужой монастырь не лезь дип, әйме. Менә шушыны күздә тотарга кирәк. Менә шуны күздә тотып, кирәкми, и ислам
дине ягыннан караганда да зур гынах. Аннан соң менә шушы әйткән кешеләр бераз үзләренең тормышларына әйләнеп карасыннар иде, әйме. Алар үзләре нинди яхшылык эшлиләр икән бу тормышта. Хәзер бит бик күп мөмкинчелекләр бар. Менә һәр көнне Instagram челтәрендәме, әйме. Көн сайын ярдәм сорыйлар анда, инвалидлар анда, авыру балалар. Менә шуларга булышырга тырышабыз бит инде, әйме. Ничек кенә булмас, төрле хәйрия концертларында катнашырга тырышабыз. Алар елына бик шактый җыела инде, 10-15 концерттер шулай бит бар. Безнең вакыт санаулы. Шушы вакытларны эзеп дип әйтер идем, хәйрия чараларында да бик күп катнашырга тырышабыз. Менә шушы юлдан да читтә калмыйча барлык менә дип әйтим инде подписчикларыбыз дип әйтәбез бит инде хәзер тамашачыларыбызга да шушы юлларда да шушы юл эштән дә читтә калмаска эндәр идем. Тик шулай да анда язучы имеш-мимешләргә сез нинди нокта куяр идегез? Мин нык бик игътибар итмим хәзер. Истән генә үткәрәм, чөнки ул җитди күңелеңә җитди итеп алырлык анда нәрсә юк. Анда күбрәк менә бу сүзләр инде кайбер кешеләргә бик ошамас та, әйме. Күбрәк андый нәрсәләрне Зоя менә үзе булдыра алмаган, ничек дип әйтим инде, булдыксызрак, үзен тормышта реализовать итмәгән, ничектер кинче эш белән бәйле булмаган, күбрәк шундый кешеләр язып утыра. Үзе көнетен эшләгән бит инде, полный занятый кеше, әйме. 1 минутта да вакыт булмаган кешеләр анда кирип, сиңа начар сүзләп язып утырырга вакыты да юк, теләге дә юк, ул аңа кирәкми дә. Уңган булган кешегә. Ну, сорау башкачарак иде. Имеш-мимешләргә нинди нокта куярсыз? Имеш-мимешләргә? Ул чынында да шулай булганмы, юкмы? Күп очракта юк. Күп очракта юк. Кешеләр алар синең үзеңә караганда да күбрәк белә каяндыр, нәрсәләр ишетә, уйлап таба, фантазиялары да бик зур. Ул имеш-мимешләргә бик игътибар итмим дә, мин аның кирәге дә юк. Аңа вакытым да юк. Алар дөрес тә түгел. Менә шул. Лифтән сез 2 малай әтисе генә түгел, сез бүген көндә карт әти дә. Әйе, шулай, минем кызым Энҗе. Анык Сәфинә, аныгым бар, моңа бик шатмын. Аллага шөкер, матурына үсеп килә, яшь ярым була инде, булды бугай. Ям өстенә ям инде. Матур гына торалар. Аллага шөкер, алдагы тормышлары да шулай бәхеттә, шатлыкта булсын дип теләкләремне җиткерәм. Исәп сез шулай һәр вакыт тыныч кына сөйләшәсез, әйме, менә нәрсә сезнең ачуыгызны чыгара аласың? Нәрсә ачуымны чыгара? Ялганлашу, икейөзлелек. Менә шулар, шушы сыйфатларны җыным сөйми инде мин. Кеше яхшы булырга мөмкин дибез, яхшы кеше дибез. Начар дибез инде, үзебезнең күзлектән карыйбыз. Ләкин менә бу минем бәяләвем түгел. Шулай дибез бит инде, шундый төшенчәләр бар. Ләкин менә ул начар булса да, үзе булып калса, яхшы булып кыланмаса, әйме. Лицемер дигән әйбер бар бит инде, әйме. Лицемер булмаса, мин аны күбрәк игътибар итәм. Ул минем күз алдымда начар булсын, ләкин икейөзле булмасын. Менә шул очракта мин аны күбрәк хөрмәт итәм. Хатыныгыз белән сүзгә килгәндә, дуслашуга беренче адымны кем ясый? Күп очракта мин дип әйтсәм, менә ул турыда сөйләп үттек бит инде, әйме. 15-20 ел элек булса, мин бәлки бер атна буе дәшмәгән булыр идем. Хәзер мин аны аңлыйм. Нишләп алай тормышны үткәргә, ачуланышып, сөйләшмичә. Тормыш булай да кыска, аның матур мизгел, бәхетле мизгелләре шулай бик сирәк.
шушы мизгилләрне дә, шушы минутларны да инде дәшмичә бер-береңә ниндидер үпкә саклап. Аннан соң һаман да шушы дингә әйләнеп кайтабыз. Ашу сакламаска кушкан. Беренче булып менә шушы ачуланышларны, конфликтларны бетерүгә барырга кушкан. Моның бернинди дә түбәнчелек дип атамас идем. Ул көчле рухлы кешеләр генә шушы адымнарга бара ала. Тормыш иптәшегезне яратып, кем дип йөртәсез? Кем дип эндәшәсез? Менә бу сорауга җавап биргәнем бар. Син сораган микән, башка кешеме әйтәләр бит инде. Бернинди дә зоопарк юк бездә. Куянкаем, тиенкәем, йомшаккаем, песием. Бигрәк тә инде хатын кызның теге иратка карата пупсигым дигән әйберләрне яратмыйм, җенем сими. Ничек? Пупсик. Андый нәрсә яратмыйм, бернинди дә зоопарк юк. Ул миңа Пупсик бит зоопаркка керми. Ну, бары шунда керә инде. Куянкаем, тиенкәем, анда телкем, чебешем, әйме. Андый нәрсәләр юк. Мин аңа Зилә димен. Бик нык яраткан вакытым булса инде Зиләм диергә. Мөмкин, әйме. Мин уйлактан ничектер тыйнаграк. Ул миңа Илсур ди. Бәлки аның иштәсе киләдер матур сүзләр. Бәлки киләдер инде. Миндә шундый тәрбия инде, белмим мин. Ул да шундыйрак фикердә ахыр. Шулай яратмый дигән. Көн күрештә сезгә күпчелек кем дип эндәшәләр? Илсур, Илсаф? Минем якыннарым, дусларым Илсур дип дәшә. Инде мин татар ресторанына Илсаф булып кирип киттем, барыбер әйме. Күп тамашачы, күп кенә кешеләр, күбрәк Илсаф дигән исемне ишетәм мин. Бу псевдонимны үзегез уйлап таптыгызмы? Ул псевдоним килеп чыкты беренче ел Зөһрә Шәрифуллина группасында эшләгәндә, аңа шушы форсаттан файдаланып тагын бер кат рәхмәт әйтеп үтсәм, каршы түгелме син? Ул безнең инде данлыклы, легендар җырчыбыз дип әйтергә була, Татарстан халык артисты Азат Халимов, аның тормыш иптәше, алар миңа зур ярдәм иттеләр шушы зур сәхнәгә басуда. Зөһрә Шәрифуллина тәкъдиме буенча берәр нәрсә уйларга кирәк. Анда менә Илсур Сафинар без икәү бит инде әйме. Аннан соң псевдоним алулар шулай ук модада иде инде. Мин аңа үзем каршы булдым, әлбәттә. Исем алыштыру кебек тыелды инде ул миңа. Ничек инде әйтәм мин, исем алыштырыйм хәзер мине авылга да кайтарып кертмәсләр, әтияне каршы булыр дип инде. Аннан соң инде миңа аңлаттылар, бар итеп бу псевдоним мына дип. Бу таяшаклар сезне дип, анда Сафинар шулай бик күп безнең эстрадада. Шуңа күрә ул менә шушы дусларым тәкъдиме буенча, Зөһрә Шәрифуллина тәкъдиме буенча матур гына Илсаф дигән исем килеп чыкты. Ул инде кирип китте, бик күп балаларга куштылар, малайларга. Олар инде башта концертларга киләләр иде, аларны күтәреп киләләр иде ул малайларны, сезне хөрмәткә, сезне яратканга куштык дип инде, әйме. Мин үземне бик идеаль теге кешегә санамыйм. Бик яхшы кешегә шаярып әйтәм инде ул кешеләргә, ярар инде әйтәм, мине шундый яхшы кешегә санаганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт дип шулай шаярып җавап бирә идем инде. Ну, әлбәттә, булай җитди караганда күңелле хәл инде. Хәзер ул малайлар үсеп җитте, үзләре киләләр инде. Килеп күрешәләр минем белән. Илсаф абый, менә шундый хәл, мине сезнең хөрмәткә кушканнар иде. Менә Аллага шөкер, үсеп җиттек. Тормышта урыныбызны таптык дип шулай үзләре килеп сүз кушалар. Әлбәттә, бу шатлыклы күренеш. Илсаф, тыгыз гастрольләр вакытында безгә вакыт табып студияга кунакка килгәнегез өчен зур рәхмәт. Күптән түгел гаиләгездә булган күңелле вакыйга белән мин сезне чын күңелдән котлап китәм. Озак яшәгез, матур яшәгез, бай яшәгез, кеше көнләшерлек итеп яшәгез һәм зур уңышлар сезгә.
Бик зур рәхмәт, Зоя, шушындай теләкләрең өчен, шакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Барлык сәламнәремне тагын бер кат җиткерәм ТМТV каналын караучыларга, безнең белән калыгыз. Һәм үзебезнең җырларын белә, ниндидер иҗатын белә, сезнең күңелләрегездә, тормышыгызда ниндидер ям исти алам икән, тормышыгызга ниндидер матурлык кертә алам икән, бик бәхетле саныйм. Алдагы көннәрдә менә сезнең теләкләрегезне раслап дип әйтим инде. Шулай матур гына иҗат итеп яшәргә насыйп булсын. Зур рәхмәт.